Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Шевченко урамындагы берничә йортта яшәүчеләр бер атна җылысыз яшәгәннәр. Җаваплы хезмәтләр моны коммуналь челтәрендәге күп санлы үзеклекләр белән бәйлиләр. Ашыккан ашка пешкән бер ел эчендә автоинспекция 2000-нән артык светофорның кызыл төсенә хәрәкәт итүчеләрне ачыклаган. Фауна тагында якынрак бөркетләрнең тормышын онлайн режимда күзәтеп була. Гаилә оясы Татарстанда Түбән Кама милли паркында урнашкан. Анда ак койрыклы пар бөркетләр артыннан күзәтү сезонына әзерлек башланган. Әлмәтнең сәүдә шелтәренә азык-төлек китерү әкренләп җайга салына. Начар һава торышы логистикага зур йогынты ясый. Трассалар ябылу сәбәпле айрым төр продукция вакытында кибет киштәләренә барып җитми һәм аның кытлыгы сизелә. Туры эфир вакытында район башлыгы Тимур Нагуманов әлеге хәлгә аңлатма бирде. Ул шәһәр халкын кибетләрдә ажиотаж тудырмаска чакырды һәм хәзерге вакытта паника өчен сәбәпләр юклыгын ассызыклады. Я самое главное призываю ни в коем случае не создавать самим дополнительный ажиотаж. То есть это не повод для того, чтобы скупать скоропортческие продукты впрок. Сделать это все равно нереально, невозможно. Но я ни о каком росте цен критическом, который может быть вызван с этим кратковременной задержкой, ни в коем случае, конечно, речи не идет. Зей политехник күлиятендә һөнәри юнәлеш бирү кысаларында халык традицияләрен саклап дип исемләнгән яшь ашсу осталары бәйгесе узды. Безнең иҗат төркеме дә әлеге чарада булып кайтты. Аксар мәктәп укучысы Энҗи Миңнуллина политехник күллият оештырган аш-су әзерләү бәйгесендә катнаша. Пешеренергә осталыгым бар, исәбем конкурста сынатмаска ди ул елмаеп. Без бүген пешердек 2 ризык, винегрет һәм пирог. Конкурс таләпләре буенча алдан әзерләп куелган чүпрәле камырдан төрле эшлекле пироглар һәм винегрет салаты ясарга кирәк. Укучыларның осталыклары һәркемне сөендерә. Кулинар традицияләрне саклап дип исемләнгән бәйге уку йортында 4нче тапкыр оештырыла. Шәһәр һәм авыл мәктәпләренең 7-8 сыйныф укучылары чакырылган. Бу бәйге безнең гаилә елына багышланган. Төп максаты гореф-гадәтләрне буыннан-буынга тапшыру. Бездә бүген 7-8 сыйныф укучы балалары катнашалар. Җыелган балалардан чыгып бәйгегә нәтиҗә ясалачак. Конкурс биремнәре берничә юнәлеш буенча бәяләнә. Иң катлаулысы жюрига йөкләнгән, чөнки иң лаеклыларны алар билгеләячәк. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Көчле кар явыны салкыннар алыштырды, ләкин шәһәрдә яшәүчеләрнең барысы да үз фатирларында салкыннан кача алмаган. Шевченко урамындагы 1-нче, 3-нче һәм 5-нче йортларда яшәүчеләр җылысыз кала. Кичә йортларны өлешчә җылылык белән тәэмин иткәннәр, әмма кайбер фатирларда яшәүчеләр инде 2нче атна җылыту приборлары белән генә көн күрә. Подвалдан чыгып утыручы пар, подъездда барлыкка килгән боз. Бу Шевченко урамындагы 1-нче йортта булган проблемаларның бер өлеше генә. Ләкин хәзер халыкны капиталь ремонт соравы борчымый. Әлеге сюжетны төшергән вакытта инде 2нче атна йортта җылылык булмый. Бу ханым монда күптән түгел генә яши. Җылылык булмау сәбәпле аның кызы авырый башлаган. Сегодня 9-й сутки, как нет отопления. Вот ребенок бронхитом заболел. Теплопечкой и кварцевой печкой греемся. Не знаю, вот сейчас вот отведу. Работать надо. Но здесь кошмар. Я вот год назад здесь приобрела. Вообще ужас. Шевченко урамындагы 3-нче йортта яшәүчеләрнең хәле бераз яхшырак. Биредә җылы биргәннәр, ләкин мондай очраклар еш була һәм алар берничә атна дәвам итә. Месяц, наверное, были без отопления. У нас долго его не включали. А потом, считай, после включения, там прорыв, здесь прорыв, там прорыв был. А потом, когда включили уже, чуть погодя, уже ту линию уже отключили, уже наш попал опять. Безнең иҗат төркеме шул ук урамдагы 5-нче йортта яшәүчеләр белән дә очрашты. Ачыкланганча, аларда җылылык бар, ләкин 3-нче йорттагы кебек үк вакыты белән ул югала. Бу хәлгә үсеш департаменты җитәкчесе аңлатма бирде. В связи с многочисленными порывами в подвальных помещениях было принято решение отключения горячего снабжения.
так как температура на котельных упала до критической отметки, которая недопустима. Параллельно работы производятся альметьевскими тепловыми сетями по замене 40 метров трубы горячего снабжения. Үсеш департаментында эшләр кыска вакыт эчендә тәмамланачак һәм эш йортка да җылылык тулысынча кайтарылачак дип ышандырдылар. Лениногорск районында буран нәтиҗәләрен бетерү өстендә һаман эшләр алып барыла. Тимәш авылында кар өемнәре таулар кадәр үскән. Техника кешеләргә юл ачу өчен көне-төне эшләгән. 22 яшьлек Айдар Хамидуллин үз мәшгуль, ул техниканы арендага бирә һәм тракторда үзе дә йөри. Туган авылында кар чистарту белән егет беренче сезон гына шөгыльләнә. Булай кар яуганны үз гомеремдә күргәнем юк ди ул. Бер урамны чистартуга якынча 3-4 сәгать вакыт китә. Өстенлекне үзәк юлларга, балалар бакчасына, мәктәпкә керү юлларына бирәләр. Ә соңнан калган урамнар чистартыла. Буран вакытында Айдар йокысыз һәм ялсыз 26 сәгать эшли. Хәзердә эш җитәрлек. Галим Ишмөхәммәтов үз ишек алдында кар яву нәтиҗәләре белән инде 3нче көн көрәшә. Пенсионер төшенкелеккә бирелми һәм көрәк белән эшләү физарядкага тиң ди ул. Шәһәр хезмәтләре дә көчәйтелгән режимда эшли, юлларны гына түгел, тукталыш павильоннарын, күп фатирлы йортлар ишек алларында чистарталар. ЮХИДИ хезмәткәрләре искәртә, светофорның сары төсенә узу кызыл төскә хәрәкәт итүгә тиң. Узган ел Әлмәт автоинспекциясе бүлеге аша юл йөрү кагыйдәләрен бозган 2000-нән артык шофер үтте. Кызганычка каршы светофорның кызыл төсенә йөрүчеләр дә юк түгел. Бу кайбер автомобильчеләргә юлда үзләрен тоту культурасы җитмәвен күрсәтә. Госавтоинспекция напоминает водителям, что проезд на запрещающий сигнал светофора является аварийно опасным нарушением и приводит к серьезным последствиям. Нередко водители уезжают на перекресток, когда уже загорелся запрещающий сигнал светофорного объекта. Инспекторлар билгеләп үткәнчә, куркынычсызлык кагыйдәләрен санга сукмау еш кына юл транспорт хәрәкәтләренә китерә. Анда кешеләр җитди җәрәхәтләр ала. Бу беренче чиратта шәһәргә кагыла. Предостерегаем автомобилистов от совершения аварийно опасного нарушения и напоминаем, что за проезд на запрещающий сигнал светофора грозит штрафом 1000 рублей. Повторное совершение данного правонарушения влечет наказание в виде штрафов в размере 5000 рублей или лишения водительских прав на срок до 6 месяцев. 2023 елда Әлмәттә светофорның кызыл сигналына йөргән өчен 2039 шофер административ җаваплылыкка тартылган. Димәк, патруль экипажларына көненә уртача 5-6 шундый шофер эләгә. Беренчеләр хәрәкәте әгъзалары елга йомгак ясадылар. Хәрәкәтнең 30 катнашучысы ел активисты исемен ала. Алар хәрәкәт сафына беренчеләр булып басучылар. Узган ел дәвамында беренчеләр урам тур, урам мәдәнияте фестивале кебек төбәк масштабындагы вакыйгаларда гына түгел, ә шәһәрнең көндәлек тормышында да катнаштылар. Беренчеләр хәрәкәте автоинспекторлар белән бергә рейдларга чыктылар һәм профилактик әңгәмәләр алып бардылар. Шулай ук хәйрия эшләрендә катнашалар, үзенчәлекле балаларга кунакка йөриләр, үз уку йортларында мәгърифәтчелек акцияләре оештыралар. Ә ел ахырында сайлау алды ярышлары башланды. Беренчел оешма рәисләрен һәм беренчеләрнең республика советын сайладылар. Елны активистлар республикада беренче форумны оештыру белән тәмамладылар. Бөркетләрнең тормышын онлайн режимда күзәтеп була. Гаилә оясы Татарстанда, Түбән Кама милли паркында урнашкан. Анда ак койрыклы пар бөркетләр артыннан күзәтү сезонына әзерлек башланган. Билгеле булганча, бөркетләрнең үрчү чоры бик иртә башлана, ә кошлар бик шикле булганлыктан трансляция урынын саклау буенча барлык чараларны мөмкин кадәр тизрәк башларга кирәк. Орнитолог Ринур Бекмансуров уяны кар капчыгыннан чистарта. Камера артындагы урынны кошлар утыру өчен уңайлырак ясый һәм камераның кабелен яшерә. Шартлар чын мәгънәсендә экстремаль иде. Урамда 10-15 градус салкын, ә ояның биеклеге 35 метр тәшкил итә. Хәзерге вакытта кошлар оясыннан онлайн трансляцияны карарга мөмкин. Лениногорск яшьләр үзәгендә ГТО нормативларын тапшыру өчен мобиль майданчык эшли башлады. Теләгән һәркем катнаша ала. Үзләренең спорт әзерлеген шәһәрнең яшьләр иҗтимагый берләшмәләре, студентлар һәм укучылар тикшергән инде. 15 кеше үзләренең физик мөмкинлекләрен күрсәтергә килде. Аларның барысына да шактый күп эшләргә туры килә. Аларны 4 станция көтә. Алга авышу, пресс, отжимание һәм озынлыкка сикерү. Нормативларны тапшыру
тапшыру физик әзерлек дәрәҗәсе күрсәткече генә түгел, ә югары уку йортына кергәндә өстәмә балларда. Нәтиҗәләр ГТО судьялар коалициясына юлланган. Анда Лениногорск активистларының спорт әзерлегенә бәя бирәчәкләр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.